Hayırlı ertə. Sağmı yaktı dünya? Hayırlı ertə turmuş. Uyanı bilen men özümde güçlü enerjiya. Şiksiz yaşaw dərtə hem öz maksatlarıma erişiw için güç kuvvet sezem. Күкрәгемне тутырып бер суласам, тәнемә гармония, энергия тула бергеле. Мин тормышым белән канәгать. Мин бу дөньяда яшәүем белән бәхетлемен. Мин гашык. Мин тормышка гашык. Миндә тормышның матурлыгын күрү һәм туя белү сәләте бар. Бар авыр уйларны, кайгы хәсрәтләрне мин үткәндә калдырам. Ә бүген яңа көн, яңа тормыш башлана. Һәр яңа көн бусагасын мин елмаеп, бисмилла белән ачып Мин бүгенгенең кадерен беләм. Һәр иртә Аллага шөкер дип сөенеп уянам. Һәр яңа көн минем бәхет пәрдәләрен киң итеп ачып куя. Һәр яңа көн яңа бер өмет. Һәр иртә миңа тормышымны тагы да яхшырак итәргә мөмкинчелек бирә. Һәр яңа көн яңа мөмкинчелекләргә ишек ул. Уяну белән мин үземдә көчле энергия, көч, яшәү дәрте сизәм. Мин сау сәләмәт. Янымда якыннарым. Максатларыма ирешер өчен минем бар мөмкинчелекләрем дә бар. Мин беләм. Яңа көн тагы да яхшырак булачак. Күңелемдә җиңеллектер. Мин тыныч һәм сабырлы. Барысы да яхшы булыр. Тормышымда булган һәр бер хәл һәм юлымда очраган һәр кеше минем өчен остаз һәм дәрес. Минем һәр карарым дөрестер. Мин үз интуицияма ышанам. Мин теләгән бар нәрсәгә Аллаһның рәхмәте һәм үз тырышлыгым белән ирешә алам. Мин үз күңелемне ишетә беләм. Алда мине якты, мөгъҗизалы көн көтәдер. Минем акылым һәм тупланган тәҗрибәм тормышымның сыйфатын арттырадыр. Минем күңелем тәрәзәләре ачыктыр. Мин мәхәббәт һәм бәхет өчен туган. Минем тормышым шиксез галәм. Мин хәзерге вакытта яшим һәм үткәннәрдән азатмын. Минем бар эшләрем уңышлы һәм табышлыдыр. Минем йөрәгем яңа көн, яңа хисләр,
яңа тәҗрибә өчен ашык. Һәр яңа көн яңа бер өмет. Һәр яңа көн минем бәхет ишекләрен фәрештәләр ачып куядыр. Иминлек, моллык миңа төрле формада килә. Минем бар хаталарым һәм ялгышларым бәхетле һәм мул тормышка баскычтыр. Мин һәр иртәне сөенеп каршы алам.